Хәерле кич. Квадроберлар өчен Россия маркетплейсларында махсус ризык сата башладылар. Элек без әниләрдән песи яки эт, һич югында балык алырга сорасак, замана яшьләре әти-әниләреннән койрык тагып эт мәче булып йөрергә рөхсәт сорый. Ә күп очракта сорап та тормый. Бөтен дөнья эт белән песи булып беткәнче, без бала һәм хайван арасында булырга тиешле мөнәсәбәтләр турында сөйләшергә тырышырбыз. Өйдә хайван тоту бала психикасына нинди йогынты ясый? Татарлар фатирда эт тотуга ник каршы, мәче асрау кесәгә ничек бәрә? Шушы сорауларга җавап эзләп карыйк әле килгән кунаклар белән. Әйе, тагын бер кат хәерле кич. Һәрбер әти, әни тормышында менә шундый вакыт була, бала песи, мәче, һич югында балык, ташбака сорый име? Андый Әкәм-төкәм. Әйе. Бер дә булмаса. Мондый ситуациядә калганыгыз бармы һәм нәрсә эшләргә, Рәмзия? Әлбәттә, әйе, бу бүгенге көндә минем тормышымдагы иң актуаль сорауларның берсе. Минекендә дә. Әйе, минем кызыма 8 яшь, һәм инде ул 3 ай дәвамында миңа песи кирәк, әйдә песи алабыз, алып кайтыйк. Аннан соң без кунакка бардык та инде бер атнага әниләргә. Һәм иремнең әниләре, аларның песиләре бар. Әллә ни генә эшләтмәде шул песине, кочаклый, үбә. Ә мин песи яратмыйм. Мин яратмыйм песи. Беренчедән, мин аны карарга да әзер түгел. Беренчедән, мин аны, менә мин кечкенәдән, аннан соң әз генә эшкә китеп әйтәм, миндә хәтта менә токсоплазмоз дигән чир бар бит, авыру. Һәм беременность вакытында, авырлы вакытта син ул авыруны йоктырырга ярамый. Сиңа аборт ясарга мөмкиннәр, анда бала белән нәрсәдер булырга мөмкин. Минем хәтта шундый случай булган иде, шундый хәл. Миңа әйткәннәр, сезнең антитела хәтта юк. Миндә песиләргә карата менә мин шул дәрәҗәдә песиләрдән ерак. Һәм миңа әйттеләр, песи белән гомумән бернинди дә контакт булырга тиеш түгел авырлы вакытта. Һәм менә хәзер инде ул инде әйдә алабыз, әйдә митәм, юк. Мин инде торам, хәзер ул Ничә яшь балага? 8, 8 яшь. Әмма инде менә бераз булса да, соңгы бер-ике атнада мин инде бераз бирешә башладым. Әмма мин күз алдыма китерә алмыйм, ничек мин песи белән яшәрмен. Әмма ул бик ярата, менә мин карап торам, гел үлә инде, менә, менә. Менә мин сине, Рәмзия, шуның кадрлек аңлыйм, чөнки мин үзем дә шундый ситуациядә, син 3 ай гына, мин инде 3 ел менә бирешмичә йөрим. Психологтан сорыйк әле, чыннан да нәрсә эшләргә? Бала хакына дип алырга ярыймы, ярыймы, ярамыймы? Әгәр дә, әгәр дә үзләренең җене сөймәсә песиләрне. Аны кадәр үк түгел инде, әмма бик ерак песиләрдән. Ну, бу очракта инде аңларга кирәк, әйме? Менә психологиядәге юнәлеш зоотерапия ул кешеләргә хайваннар аша ярдәм итү өчен барлыкка килгән. Һәм инде хайваннар, песиләр, этләр анда без инде аны балаларга дип алабыз икән, аның файдасы булса, файдасы булса эмоциональ яктан, гаиләдәге атмосферага дип әйтик инде, әйме? Шул очракта аның файдасы золымлыгыннан күбрәк булса, аларга аларга ярый дип шундый фикер бар. Ләкин эмоциональ, эмоциональдан тыш бит әле кешенең менә булырга мөмкин төрле авырулары, аллергияләре һәм башкалары. Мондый очракта бит инде гомумән аны турында уйланып булмыйдыр. Шуңа күрә менә шулай итеп әйттем дә инде, әйме, психолог буларак, аның файдасы золымлыгына караганда күбрәк булса, өстенрәк булса. Золымлыгы турында ветеринардан сорыйк әле. Песиләр, мәчеләрдән нинди, чыннан да куркыныч янарга мөмкин кешегә? Куркынычка хаклы башта мин теге ветеринар кебек түгел, теге әти кеше, миндә дә ике кыз үсте бит инде. Без дә андан үттек, мәче дә кирәк, эт тә кирәк дигән шикле. Менә Рәмзия сөйли бит, менә уйлыйм, алыргамы, юкмы дип. Монда хактан да башта уйларга кирәк, әти-әнигә асрап булыр микән, карап булыр микән ул мәчене дип. Балалар алар сорыйлар, но 3-4 атна үткәч, ул мәче белән чыгып гүләй итәргә кирәк, прививкалар ясарга кирәк, ашатырга кирәк. Шуның өчен кайчан да заменять итәргә кирәк дип әйтик. Мәсәлән, мин дә инде башта бәләкәй чакта кызлар сорагач, мин аларга аквариум белән балыклар алып бирдем. Шуннан бер ике өч елга тыелып калдылар. Андар инде сорагач, зурайгач, андар эт алдык. Ә мәчегә инде чиратлар җитте, уже кияүгә чыккач, гел әйтеп барайык. Менә кияүгә чыккач, алырсыз дип. Алдылармы соң? Алдылар икесе дә. Кияүгә чыккач, икесе дә алдылар. Үзләре өчен, балалар өчен түгел, үзләре өчен. Үзләре өчен, әйе. Яхшы, менә сорыйк инде. Әйе, имеш-мимешләр йөри, имеш, мәчеләрдән, этләрдән кешегә авырулар йокмый дип. Юк, инде ансы дөрес түгел фикер. Иң беренче инде куркыныч безнең йогышлы чир ул котыру чире бар. Ул бит нәкъ шайтан, мин квартирадан авыстырыйм, берничек тә булырга тиеш түгел, чир чыгырга тиеш түгел, вакцинация ясамыйм дип. Ул гел дөрес фикер түгел. Мәсәлән, мин үзем Арсен Чаллыда эшләгәндә, Чаллы шәһәрендә безнең котырган төлке подъездның козырегына менеп утырган иде. Без ул төлкене тоткач, анализ ясагач, бу инде ялганасым килми, бер 15 елларны булды инде ул. Тикшергәч котыру чире, ул бит нәрсәләргә әйтеше котырган малның. Аяк белән ул кереп китә квартирга, мәчеләр менә үзе кем тота, беләсез бит, мәчет, ул шулай килеп аякка ябыша. Шунда менә селәгәй белән алып керергә кирәк, килеп чыга инде чир. Шуның өчен вакцинацияләр үткәрергә кирәк. Но котыру чиренә вакцинация без бушлай ясыйбыз. Ветеринар служба республиканың һәрбер төбәктә. Бу кешегә. Бу үлем белән? Үлем белән куркыныч. Әгәр дә менә котыру чире белән тешли икән, мәчеме, этме, калган җәнлекләр я селәгәй эләгә икән, 2 сутка эчендә больницага обращать ителмәсә, уже үлем белән куркынычлык, үлемгә китерергә дә мөмкин. Әгәр дә аның прививкасы бар икән? Әгәр дә прививкасы бар икән, ул уже шансларны киметә, но барыбер әгәр дә этме, мәчеме тешләсә, баланымы, үзегезнеме, обязательно барырга кирәк медицина травмпунктка инде, и шунда үтәргә кирәк вакцинация кешегә. Юк, үзеңнең и мәчеңдә тешләсә? Әйе, әйе, әйе. Авыртмаган очракта да. Но бит аны белеп булмый, авыртамы, юкмы дип, ул билге була 10 көн эчендә. Димәк, әйдәгез бер процедурасын барлап алыйк әле. Кешенең мәче аласы килә икән, нинди процедура аша узырга тиеш һәм нинди ешлык белән нәрсәләр кулланырга тиеш мәчегә карата? Әгәр дә мәче алалар икән инде, иң беренче нәрсә әйтәсе килә процедура, анысы инде безнең котыру чиренә вакцинация булырга тиеш. Икенчедән, суалшыннар бар бит инде безнең, бабасарлар да бар дип ишетеп беләсез бит. Аңгар тоже елына 2 тапкыр кимендә кирәк, обязательно даруын биреп торырга. Мәчеләрдә бик күп суалшыннар кешегә дә куркыныч яный торган, малларга да яный торган. Андан тыш инде мәче чирләмәс өчен аның үзенең вакцинацияләре бар инде, анысы инде елына 1 тапкыр үткәрелә. И шуннан башка инде обязательно юрга кирәк. Тимрәү дигән чир бар бит инде, ансынан да сакланырга кирәк. Тимрәү инде лишай русча дип әйтәбез инде ул кешегә йогышлы чир. Менә токсоплазмоз дип әйттеләр бит инде, ул бик куркыныч чир, особенно как раз авырлы хатын-кызларга. Шуның өчен инде алар алдыннан башта уйлап бетерергә кирәк. Машина ТО-сыннан караганда да чыгымлырак һәм күбрәк игътибар сорый икән әле бу. Ну, менә, мәсәлән, машина алсалар өчен дә бит аның бәясе тоже, менә болай мәче алдым да инде ярар дип әйтәләр, вроде бы подкожный корм, нәрсә бар бирербез дип, алайдан түгел. Мәчегә үзенә аена бер 5000 ашатуга кирәк. Әгәр дә инде ул озын чынлы мәче икән, 1-2 тапкыр стрижка кертергә кирәк. Стрижка ул мең ярымдан бер өч меңгә, смотря нинди стрижка шулай бит инде. Әле чыгымнар беләсезме кайчан Тырнаклар башлана? кисәргә кирәк, андан башка уенчыклар алырга кирәк, андан башка наполнители, располнители дип әйтик инде. Аяк киемнәрен тегешләр. Беләсезме, әле моңа чыгымнар башлана инде мәче алудан, чөнки хәзер мәчеләрне дә әле бушлай алмыйлар, сатып алалар. Менә безнең бар героебыз, сез шиншилла мәчесен алдыгыз 20 меңгә, ялгышмасам. Каян алдыгыз, ни өчен сатып алырга булдыгыз? Һәм менә узган ел мин шулай мәче сатып алгач, мине дини кешеләр бик каты тәнкыйтьләгәннәр иде. Сез моны беләсезме? Ислам ягыннан сатып алырга ярамый икән мәчене. Әле 20 мең генә ул, әйтеп үтим әле, бу очсыз бәя шиншиллар өчен. Мин моны әле тик шатланып әйтәм, шундыйга гына алдым дип, чөнки алар бик кыйммәт, аларның бәяләре 30-дан башлана. Мәсәлән, Казан шәһәрендә мин эзләгәндә 30-дан башлана иде, шуңа күрә мин Ульяновск шәһәреннән барып алдым песине. Бу инде минем бик кечкенәдән хыялым иде. Мәктәп вакытларында выставка кошек була иде, күргәзмәләр песиләрнең. Мин шунда бара идем дә инде, исем китеп кайтып китә идем. Һәм шунда песине күреп алдым да, Аллам, бигрәк матур бит дип инде, ничә сум? Ой, кызым, моның бәясе 30-дан башлана дип әйтәләр инде миңа. Эй, әйтәм, мин моны гомердә дә үземә ала алмам инде дип уйлаган идем. Һәм инде үсә төшкәч, әзрәк акча эшли башлагачтын инде мин менә шул хыялым өчен җыйдым. Дин буенча дөрестән дә, әлбәттә, акча белән сатып алырга киңәш бирмиләр. Мәсәлән, урамнан алып кергән песигә син савабын күбрәк алырсың. Ләкин моның плюслары, минуслары бар. Бу минем фикерем генә әйме, минем күз карашым гына. Мәсәлән, авыл песиләрен алыйк, урам песиләрен алыйк, алар инде иреклеккә өйрәнгәннәр. Ул аның каннарына сеңгән, аларның энергияләре күп, алар чабалар, сикерәләр, мебельне дә бетерергә, тырнарга мөмкиннәр, мәсәлән, әйме, аларны өйдә генә тоту авыр. Ә авылда осраган очракта, мәсәлән, алар чыгып китәләр, рәхәтләнеп, тычканын тотып керәләр, алар иркендә. Ә безнең менә мин сатып алган шиншиллар, аларга тычкан тоту түгел, аны ашарга да, тотырып бирсәң, ашатырга да ярамый. Чөнки аларның, мәсәлән, ашказаннары слабый, начаррак эшли. Ул бит инде токым, ул порода өйдә торыр өчен генә чыгарган. Менә ул шундый ничек әйтәләр? Аристократичный гына, шундый гына песиләр бит инде алар. Һәм действительно, чынлап та мин ул песине алдым. Ул мебельгә якын килми, аның тырнак чарлый торган җире бар, шунда гына килә, мәсәлән. Ул нык акыллы, сикереп, әллә нинди зыян иттереп йөрми. Шуңа күрә плюслары ул яктан күбрәк. Әгәр дә авыл песин алган булсам, инде минусларын уже әйтеп киттем. Ничә сум бетә? Менә ничә сум тотасыз песигә? Күп түгел дип әйтим. Күп түгел, менә 20 меңгә алдык, 40 меңгә китеп бара. Юк, юк, мәсәлән, зур итеп профессиональ ризык алабыз инде бер 3-4 мең торадыр инде ул, өч ярым кило. Мәсәлән, ул бер айга җитә. Чөнки аның граммлап кына саласың, әйме? Әле бу ризыкка гына. Юк, санап караганыгыз бармы, айга күпме китә песигә? Ну, булсын 3-4 мең. Ну, уенчыклар инде мин үзем ясыйм уенчыклар. Кәгазьләрне менә шулай итеп, Ә ветеринарлар, прививкалар? Аларны бит инде ай саен ясамыйсың, анда ярты елга бер барасың, например, анда инде бәяләре кыйммәт түгел шикелле аларның. Менә Рәмзия кызыгып куйды. Рәмзия, күпме, иң күп дигәндә күпмегә алыр идең үзең? Менә 20 меңгә алыр идеңме? Бушлай да китереп бирсәләр алмый. Әйе, мин әле бит, мин әле гомумән хәзер алмаска, менә мин тыңладым да, ветеринарны мин дә алмаска карар кылдым. Сез бөтенебезне дә куркыттыгыз. Хәзер тагын кызыгып киттем. Алда нәрсә булыр, рекламадан соң белербез. Барыбызга да таныш Морау Батыр телевизион спектаклендә генә песи мөстәкыйль рәвештә йөри, җырлый, хуҗасына ярдәм итә. Ләкин бүгенге көндә йорт хайваннары шактый чыгым сорый икән. Менә грумер, ягъни мәсәлән, эт песиләрне җонын кыркучы белгечтән сорыйк әле. Бүгенге көндә менә бу хезмәт никадәр популяр һәм бәяләрен белешеп китик әле. Менә беләсезме, мин башлаганда бик популярный түгел иде. Менә хәзер соңгы менә 2, 3, 4 ел эчендә бик популярный. Мәчеләрнең җонын алабыз, жуабыз, тырнакларын кисәбез. Буйыйсызмы? Буйыйбыз. Кемдер колакларын буярга сорый. Ну, монда тоже уйланырга кирәк. Теге химиялы краскалар монда ярамый. Пищевой краскалар белән генә буярга ярый аларның колакларын. Шуңа күрә теге бик күп кеше түгел, но сораучылар бар. Ә гомумән алганда менә бу хезмәт, сез шуның белән генә шөгыльләнәсез? Шуның белән генә Димәк, шөгыльләнәм. сезгә көндәлектә ничәдер клиент дип әйтик инде килеп, кисегез, кыркыгыз дип мөрәҗәгать итә һәм Да. күпме калдыралар инде сезгә? Төрлечә. Аның бит бәясе менә була бит, ничек дип әйтим, колтунлы мәчеләр, теге урамнан табып кергән мәчеләр, шул анардан да бәясе зависит. Әле бит сез бик нык хайваннарны яратасыз, мәчеләрне, этләрне. Менә бу мәхәббәт, белгәнемчә, әтиегездән килә, әтиегез ветеринар. Курыкмадыгызмы бер кайчан да менә безнең кебек мәче алырга да, эт асрарга иде? Юк, бер дә курыкмадым. Мин кечкенә чактан мәчеләр белән үстем, икешәр, өчешәр мәче ие безнең өйдә. Ну, хәзерге мәчеләрдән, теге сатып алган мәчеләрдән алар башкача. Алар урамда йөриләр, тычканнар тоталар. Ә хәзер менә кешеләр мәчеләр, этләр алалар, алар аны үзләре өчен алалар. Менә ничек дип әйтим, башкача отношение аларның. Алар менә кисергә алып киләләр, аларның үзләренең чәчләрен киссәң дә, алар шуның кадәр борчылмыйлар. Ә менә аларның этен, мәчесен җынын ала башласаң, жуа башласаң, алар үзләренә шундый ничек дип стресс алалар диммесең, бик каты борчылалар. Үзләре Әмма өчен дә бу алай борчылмыйлар. Артык кылану түгелме соң? Бу бит инде бала урынына күрү дигән сүз. Менә Ул беләсезме, хайванны. күп кеше Нинди менә өчен уртача портреты менә шушы сезгә эт мәче күтәреп килгән кешенең. Менә гадәттә без ияләнгән бит, инде ялгыз торган хатыннар дибез, балалар булмаган кешеләр. Кемнәр ул менә уртача портреты шушындый үлеп, песи өчен, эт өчен үлеп торган кеше? Нинди портрет ясап була ул кешедә? Беләсезме, андый портрет юк. Менә мин ничә ел, уже 8 ел эшлим. И минем бар теге сез әйткән кебек, теге үзләре генә торган кешеләр дә бар. Ә менә күбесенчә семья, балалы, балалы, менә минем яшьтәгеләр, менә картлар бик күп түгел, ә именно менә теге семьялы, балалы, менә шундый кешеләр бик күп. Менә психологик портрет турында бәлки безнең психолог әйтеп китер. Чыннан да, ниндирәк кешеләргә хас псиләрне артык, гомумән алганда хайваннарны артык ярату? Һәм гомумән дөресме ул? Менә шулай итеп артык. Үзеннән артык борчылып пси өчен. Беләсезме, аның өчен менә аны дөрес итеп әйтер өчен аның исследованиеларын карарга кирәк, әйме? Ну, шулай да әйтергә кирәк, кайбер кешеләр бик якын итеп күрәләр хайваннарын. Инде алар алар өчен ниндидер роль уйнап торалар. Әйме, гаиләдәге, скажем, смещение ролей дигән әйбер бар. Менә сез әйттегез бит, әйме, бала урынына күрәләр. Кайбер чынлап та ялгыз кешеләр, алар шул хайваннарда ничектер үзен самореализация табып, әйме, алар өчен кирәкле булып яшиләр. Һәм аларга инде мәгънә бирелә, мәгънә бирәләр инде ул хайваннар, әйме. Һәм ләкин дә, ләкин кайбер кешеләр инде шул хәтле хайваннарны якын күрәләр, чөнки кешеләр белән авыррак элемтәгә керергә, кешеләр белән яшәргә авыррак. Хайван сөйләшә белми. Хайван сөйләшә дә белми. Ул тугры, ихлас, чиста күңелле, йомшак, әйме, йомшак тәпи. Шундый сине яратып, рәхмәтле булып яши. Һәм инде кайбер кешеләр чынлап та шундый ихтыяр ясыйлар, әйме, хайваннарга карата. Ләкин бу очракта да бик менә мөһим, менә без әйтәбез, из крайности в крайность йөрмәскә. Мине бер сөенечле хәбәр шатландырды әле тапшыруга кадәр әзерләнгәндә. Менә яңа елдан, ялгышмасам, теләсә кайсы урында үз эшен эшләгән этләрнең аеруча хуҗаларына шактый кырысланырга җыена икән безнең канун. Әйме? Чөнки минем чыннан да баш авырту ул, бигрәк тә кыштан соң язга чыкканда, карыйсың, рәхәтләнгәннәр генә тегендә. Монда бит иң беренче чиратта җаваплылык шу хуҗаның өстендә. Әйме, этең белән йөрисең икән инде, гафу ит, артыннан да вакытында карап йөрергә әзер бул. Менә андыйларны нишләтәчәкләр яңадан соң? Аның, юк, аны бит канун теркәргә куша хайваннарны, этләрне теркәргә куша, шулай бит? Әйе, дөрестән дә менә күптән түгел генә әле Кабинет министров Татарстанның шундый закон игълан итте бит инде. Үзеңнең йорт хайваннарны теркәргә кирәк дигән. Мин моны бик дөрес инициатива дип уйлыйм. Чөнки менә без теге безнең очракта да булган хәл бу, теге кешенең, күршенең этеме, яисә башка хайванымы, берәр күршегә зыянны китерә икән, бу нине, күршене кем икәнен, ничек икәнен, бу хайван үзе генә йөрергә дә бит мөмкин. Шуңа күрә моны кемнең кем хуҗасы икән моның дип белер өчен бу бик әйбәт инициатива дип уйлыйм. Штрафларга әгәр кайтсак, штрафлар алар, минем белгәнемчә, алар яисә аз күләмле, яисә алар бер дә юк дип әйтергә була, чөнки Үзгәрергә җыенамы, юкмы? Дөрес ишеткән мин. Инициатива бар, андый законопроект бар дип әйтик. Төрмә дигән керсәк буламы җәза андыйларга? Чөнки гомумән алганда, мин аларны бик ваемсыз дип атыйм. Йөрисең икән инде, алгансың икән инде, кыйммәтлегә алгансың икән, артыннан да карап йөрергә әзер бер. Менә бу кергән постановление белән как раз ул регулирует менә бу ситуацияләрне, кая җиргә тиеш хайван, кем белән чыгарга тиеш, кайсы җирдә, нинди анда аның менә бу хуҗасы белән аның арасында менә бу расстояниесе күпме булырга тиеш икәнлеген, менә шундый моментларны регулировать инде. Әле тагын бит теркәү ни өчен яхшы? Син беләчәксең, кем аны, мәсәлән, уйныйлар, уйныйлар да берникадәр вакыттан соң урамга чыгарып ташлыйлар. Ул вакытта инде билгеле булачак хуҗалары кем һәм аларны җаваплылыкка тарту булачакмы, юкмы? Бу безнең инде мәҗбүри регистрация буенча тиздән әйтеп китим. Аны инде хактан да без управление белән разрабатывать итеп алдык. Менә инде алар бирсә, әгәр дә инде әйбәтне үтеп китсә, 1 январьдан ул безнең керә действиегә дип әйтик. Бу хактан да кирәк, менә бу хуҗасы этләр, мәчеләр булмас өчен безнең шәһәрләрдә, авылларда. Ул бит безнең күбрәк ничек менә балаларга мәче алалар да, менә шул тема борылып кайтабыз инде. Йә, эт алалар да инде. Мәсәлән, эт алдылар инде бала сорагач. Расчет ясамадылар. Бер эткә кирәк, бәләкәй эткә кимендә 40-50 мең елына. Кимендә әле ул ашау, прививкалар, вакцинациялар. Зуррак эт ул уже 80 мең, тагы да зуррак эт ул 100 меңдән дә артып китә. Әле бу самый теге минимальный акча счетланды. И ул этләр безнең килеп чыгып китә куйды. Авыл җире булса инде ул фермага барып куялар. Балалар күрмәнде, югалды, урманга китте. Или алып барып бирәләр инде безнең исә шәһәр яклары бу промкомзоналарга. Мумуны чакырырга мөмкиннәр. Мумуны чакырмыйлар. Промкомзона апаралар да, шунда ул этләр безнең балалар ята. Шуның өчен безнең стерилизация үткәрәбез этләргә, менә бу кыргый этләргә дип әйтик инде. Эффекты юк, потому что өстәлеп тора һәм менә безнең шул шәһәрдән, шул кешеләрдән килеп тора. Менә бу закон булгач инде, этне тотып алгач, номерын укыйлар, аха, хуҗасы шул. Мәсәлән, менә бүгенге көндә безнең республикада каралган хуҗасы этләргә 108 сум бер көнне содержание дип әйтик. Менә аны бер елга уже тапкырлап хуҗасына түләттерсәң, уже 40 мең дип килеп чыга. Анда башка штрафлар да тартылган, күрсәтелгән инде. Канун рәвештә чыннан да кешене дисциплинага беркадәр тәртипкә кертеп була, ләкин иң яхшы тәртип ул әлбәттә калеб тәртибе һәм безнең динебездәге шул ук язылган яки язылмаган әхлак нормалары. Хайваннарга, йорт хайваннарына караш нинди безнең исламда, аеруча эт асрау турында әйтсәгез иде, хәзрәт. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Гомумән, Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм хәдис шәрифләрендә әйтә, мусульман кеше ул шундый ки, кем теле белән, кулы белән, гамәле белән башка кешеләргә, башка хайваннарга зыян китерми. Һәм әгәр дә этләр мәсьәләсен карасак, сөекле пәйгамбәребез хәдис шәрифләрендә рөхсәт итә, мәсәлән, ул ихатаны, ул хайваннарны саклар өчен этне ихатада тотарга рөхсәт. Ләкин хәдис шәрифтә дәвамы да бар, әгәр дә без өйгә кертәбез, шул өйгә фәрештә кермәс ди. Шул өйгә фәрештә кермәс ди, аннары бит менә бик күп сораулар килә, хәзрәт, балалар авырый, күз тигәнме, нәрсәме, фәрештәләр килмәгәч, әлбәттә, җиннәр, шайтаннар керә. Ул мәсьәләдә шул ки. Шуңа күрә, әгәр дә без этне алырга телибез, ул дин ягыннан, анда монда минемчә, синеңчә юк, ул дин ягыннан урамда тотсаң рөхсәт, өйгә кертмә. Пси, пси, әлбәттә, ул рөхсәт ителгән, Аллаһның рәхмәте белән, ә башка хайваннар рөхсәт ителгән, ләкин әгәр дә мин аны тотам, аннары менә ташлыйм, Раббыбыз Алла каршында мин җавап бирермен. Ә минем псием башка кешеләргә зыян китерә. Ә берәр хайванны тоталар бит, хәзер әллә нәрсәләрне тотарга мөмкиннәр. Ул башка кешеләргә, күршеләргә зыян китерә икән, ул да миңа гөнаһ була. Шунардан Аллаһ Тәгалә безне сакласын иде. Шуңа күрә тотсыннар, ләкин менә яшь кызларны да тыңлап, ничек псиләрен яраталар, субханалла, күз тимәсен, Аллаһ Тәгалә разый булсын. Ләкин менә шунда да әйттеләр, псима, баламы, менә шушы гаиләләребез хәзер бит бик таралган, теге кияүгә дә чыкмау, өйләнмәү дә, балаларны да тапмау, менә бу ярату шушы әйбергә китермәсен иде. Халкыбыз, әйе, хайванны ярата икән, яратсын, ләкин беренче урында гаиләсе булсын, беренче урында балалары булсын, беренче урында гаиләнең исән саулыгы булсын. Шушы пси, менә сез дә әйттегез, аллергия, башка әйберләр, менә шушы псиләрдән, этләрдән халкыбызга зыян килмәсен иде. 20 меңгә пси алырга ярадымы инде? Гомумән, дин аны бит катгый рәвештә карый, чөнки бар теге хәләл акча. Кайсыны сатып аласың, эшлисең, нитәсең, ул сиңа хәләл була. Ә бар хәрам акча, кайсыны, мәсәлән, шул ук теге аракы мәсьәләсе, хайваннар мәсьәләсе, кайчан сатырга да, алырга да акчага рөхсәт ителмәгән. Шунда инде әгәр дә кеше аны бизнес итеп асрый икән, нитә икән, ул уйларга тиеш, карарга тиеш, әзрәк мәчетләргә барып, хәзрәтләрдән сорарга тиеш. Мин аңламадым. Ярыймы, хәзрәт, ярамыймы? Сез нәкъ хәзрәтләрчә җавап бирдегез. Сатырга да акчага, алырга да акчага дин рөхсәт итми. Рөхсәт итми. Рания, нәрсәдер шулай да аның файдалы яклары күп дип әйтә башлаган идегез. Әйе. Хәзер мин беренче әйтә алмыйм инде. Мяу дип чаптырып килә инде, аягыңа сырпалануы гына да минем ничектер кәефем күтәреп җибәрә. Әгәр дә мин кәефсез генә кайтып керсәм дә, менә аны бер сыйпап кына алсам да, минем күңелемә шундый җылы булып китә инде. Шуңа күрә плюслары күп. Әле мин тагын бер әйбер әйтәсем килгәне, менә тапшыру башында сез бит әйткән идегез, ничек аларны карап бетерергә дә ул бит минем җилкәмә төшә дип, әйме? Аның бит хәзер җайланмалары бар. Мәсәлән, безнең өйдә генә булганнар, әйме? Хәзер автокормушкалар бар, әйме? Аны телефоннан вакытларын куясың, нинди вакытта ничә грамм төшерәсен, ул төшереп тора, мәсәлән, әйме? Анда килеп салырга да кирәкми. Ул автокормушканың камералары бар. Еракка чыгып киткәндә шул камерадан карап торасың. Әле аның белән связьгә дә чыгарга мөмкин. Кил монда дисәң, чаптырып килә, шулай сөйләшеп утырырга да мөмкин. Икенче ул Икенчегә генә эшләргә кала инде монда. Кушылып, Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм янында бер сәхабә бар иде. Аның исеме Абу Хурайра. Теге песиләрнең әтисе. Шулай ук менә алар шикелле бик песиләрен ярата иде. Сөекле пәйгамбәребез дә песиләрен ярата иде. Шуңа күрә аның өйдә тотуның гөнаһы юк, әгәр дә гаиләбезгә, әгәр дә исән саулыкка зыян килмәсә. Менә бу ноктада без сезнең белән саубуллашырбыз. Бик зур рәхмәт. Алыргамы песи, асраргамы эт, монысы инде сезнең карамакта. Бигрәк тә Луизаның карамагында, чөнки Луизаны бик нык борчыган сорау иде бу. Икенче тапшыруга белербез, алганнармы Луиза гаиләсе песи, юкмы? Исән сау булып торыгыз. Рәхмәт, рәхмәт.